Йыратывашы шмайялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу тарихта із қалдырған көрнекле татар хатын-қызлары. Оларның милли мәдәни үсешкә йогынтысы һәм халыкара татар кызы 2023 бәйгесе финалы хакында. Хатын-кыз ул җир йөзендә яшәүче гүзәллек алихәседә, иң назлы, иң шәфкатьле йөрәк иясе дә, иң көчле яратуга сәләтле зат да, апа да, сеңел дә, әни дә. Үзләрендә бөтен җылылыкны туплаган нечкә күңелле хатын-кызларны җәмгыятьтә еш кына көчсез затлар дип йөртәләр. Бу хатын-кызның көчен бәяләп бетермәгәннән генәдер. Без бүгенге тапшыруда нәкъ менә көчле татар хатын-кызлары хакында сөйләргә булдык. 20-нче йөз башында гомуми милли күтәрелештә моңа кадәр бөтенләй диярлек хукуклары булмаган татар хатын-кызлары баш калкыта. Алар аң белемгә омтыла, җәмгыяви чараларга чыга, театрларга йөри башлый, хәтта киенүләренә кадәр үзгәрә. Татар дөньясының милли йөзен төрле өлкәләрдә хатын-кызлар билгели башлый. Шуларның берсе татар кызлары өчен беренче мәдрәсә оештыручы, күрнекле җәмәгать эшлеклесе, хатын-кызлардан беренче казый Мөхлисә Бубый. 1917 елда бөтен Россия мөселманнарының беренче кырылтаенда ул мөселманнар диния нәзарәте әгъзасы һәм казый итеп сайлана. Мөхлисә ханым Әлфәт, Әхбар, Вакыт газетларына, Сөембиккә, Ислам мәҗлесе журналларына мәкаләләр яза. Оларда хатын-кызларның вазифалары гаиләдә һәм җәмгыятьтә тоткан урыны яктыртыла. Телне, милли һәм дини традицияләрне саклау хатын-кызларның төп бурычы буларак бәяләнә. Фаҗигале шәхес культы елларында Мөхлисә Бубый бер гаепсезгә кулга алына. 1937 елның 23 декабрендә атып үтерелә. Бары тик 1960 елда гына аклана ул. Татар милләте үсешенә үзеннән зур өлеш керткән тагын бер үзенчәлекле хатын-кыз Фатыйха Аитова. Хәйрияче җәмәгать эшлеклесе Казанда татар хатын-кызлары өчен үз акчасына дөньяви мәктәп ачкан үтә белемле шәхес. Аитова мәктәбен тәмамлаган кызлар рус мәктәпләренә, рабфакка, институтларга укырга керә алганнар. Кызганычка каршы революциядан соң аның мәктәбе тартып алына. Бүгенге көндә Казанның 12-нче кызлар гимназиясе Фатыйха Аитова исемен йөртә. Тарихта үз калдырган күрнекле ханымнар бүгенге татар кызлары өчен дә үрнәк. Шушы көннәрдә халыкара татар кызы 2023 бәйгесенең Үзбәкстанда үтәчәк финалына Казанда кызу әзерлек барды. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Ак калфак бүгенге көндә татар кызларына, ханымнарына милли тәрбия бирүче, бер йодрык итеп туплаучы төп оешма. Аның географиясе искиткеч киң, эшчәнлегенең төп бурычы телебезне саклауга, яшь буынны милли аңлы итеп тәрбияләүгә кайтып кала. Гаилә эш буын хәрәкәтеннән тора. Һәм торырга тиеш. Анда аның әбисе, бабасы дәвасен дәват исе керә, аның әтисе, әнисе керә. Анда аның апалары, абыйлары, сеңелләре, энеләре килә. Һәм менә шушы гаилә, шушы эш буын баланың теле өчен җаваплы. Без иң беренче мәхәббәтне ана сөте белән керә дибез. Чөнки әни белән бала 3 яшькә кадәр өйдә үзләре була. Чөнки күбрәк ул әни белән аралаша. Ләкин килеп дәваниләр дәватлар русча сөйләшә башлыйлар икән. Чөнки бит инде бала дәвани дәват инде ярата. Менә шушы вакытта безгә бергәлектә булырга кирәк. Ак калфак оешмасы татарлар яшәгән төбәкләрдә нәкъ менә хатын-кызларны җәлеп итеп күп кенә мәдәни, рухи, тарихи чаралар уздыра. Ул үз эшенә киң даирәне ала. Монда кызлар гына түгел, бездә монда яшь баладан алып өлкән яшьтәге ханымнарга кадәр. Безнең оешмабыз бик зур. Чөнки бу хәзерге вакытта 17 чит илдә, 42 регионда, Татарстанның барлык регионнарында да безнең бүлекләр һәм бүлекчәләребез бар. 2000ннән артык ул бүлекчәләр
кая гына барып төшсәк тә безнең ак калфаклар бик матур эш алып баралар. Һәм яшь үзенчәлекләре бернинди шикле түгел безнең. Менә ни өчен әйтәм сезгә, 3 яшькә хәтле балалар белән тел юнәлешендә туган тел бәйгеләре безнең үткәрелә башлый. 5-6 яшьлекләр белән 7 яшьлекләр белән без татар кызчыгы, татар малае. Кадрия Рәис кызы татар кызы бәйгесендә катнашучы гүзәлкәйләргә дә мастер-класс бирде. Тутырылган каз халкыбыз аш-суының аерылгысыз өлеше. Әлбәттә, замана хуҗабикәләре дә аның аслын аңларга тиеш. Яшьләре безгә әгәр дә аңлатсаң икән, алар шундук эләктереп алалар. Чөнки бу әйберләр барсы да безнең югалып бара дисәк тә геннарыбызга салынган, алар безнең каныбызда. Әгәр дә без аларны искә төшерәбез икән әзгенә, кызларыбыз, егетләребез шул юнәлешне алып китәләр. Безнең үзебездән тора хәзер. Алар көтеп торалар. Бер вакытта да минем берсенең дә мин теләмим аны эшләргә, миңа кирәкми ул дигәне юк. Аларда да сораулар бик күп. Менә без кызлар белән беренче көнне утырдык, сөйләштек сәгать ярым. Аларда сораулар бик күп. Без сорауларга дөрес итеп җавап бирәбез икән. Әгәр дә ничек дөньяда кирәк икән дип җавап бирәбез икән, алар шундук алып үзләренә кабул итә башлыйлар. Халкыбызның милли йөзен саклау, йолаларыбызны кире кайтару, телебезгә ихтирамлы мөнәсәбәт, халык талантларының осталыгын күрсәтү һәр милләт хатын-кызының төп бурычы булып тора. Без моны аңлый белергә, үзебезгә йөкләнгән бурыч буларак кабул итә белергә тиеш. Шушы эшне алып барган ак калфакка уңышлар юлдаш булсын. Милләтебезнең күренекле ханымнарын барлауны дәвам итәбез. Гвардияның өлкән лейтенанты, очучы Советлар Союзы героя Мәгъүбә Сыртланова 1912 елның 15 июлендә Уфа губернасының Бәләбәй шәһәрендә туа. Урта мәктәпне тәмамлагач 1929 елдан Ташкентта телеграфист булып эшли. Аннары гражданнар авиациясының Урта Азия идарәсендә һава линиялары техника вазифасын башкара. Мәгъүбә Сыртланова 2-нче Беларусь фронты авиациясы составында һөҗүм сугышларында катнаша. 1945 елның майына кадәр 780 хәрби очыш ясый. Ул 2 мәртәбә Кызыл байрак, Ленин, 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы, Кызыл йолдыз орденнары һәм медальләре белән бүләкләнә. 1946 елның 15 майында аңа Советлар Союзы герое исеме бирелә. Сугыштан соң Сыртланова запаска чыга. Казан шәһәрендә яши, заводта эшли, һәм 1971 елның 1 октябрендә вафат була. Тагын бер данлыклы, үзенчәлекле татар хатын-кызы, беренче татар актрисасы, режиссер, театр эшлеклесе, татар АССРның атказанган актрисасы Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжская. Ул 1907 елдан Сәйяр беренче профессиональ татар труппасында эшли. 1912 елда Уфада Нур труппасын оештыра. Күп кенә спектакльләр куя. Татар театрының башлангыч чорында гаять авыр шартларда татар сәхнәсендә зур хезмәт куйган әлеге милли сәхнә остасына багышлап драматург Нәкый Сәндәт Гөлҗамал драмасын яза. Бу әсәр 2 мәртәбә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр сәхнәсендә куела. Тарихны барлаудан бүгенге татар хатын-кызларына күчегәлә. Сезнең игътибарыгызга киләсе сюжетыбызны тәкъдим итәбез. Халыкара татар кызы бәйгесе 10 еллыгын Үзбәкстанда билгели. Иң гүзәл һәм сәләтле кыз исеме өчен 13 чибәркәй ярыша. Ташкент шәһәренең Түркистан сәнгать сарае сәхнәсендә татар кызы бәйгесенең финалында Рәсәй төбәкләре һәм чит илләрдән килгән кунаклар да катнаша. Монда безнең төрле илләрдән, төрле төбәкләрдән кызлар җыелган. Бар шулай ук Германиядән, Алман иленнән кызыбыз Назлыгөл. Бар Пермь өлкәсеннән, бар Пенза өлкәсеннән, Төркиядән. Безнең 2 ел элек халыкара этапның ярым финалы Казан шәһәрендә үтте. Һәм анда безнең катнашкан иде 32 кыз. Шушы 32 кыз арасыннан 13 финалистка сайланып алды. Традиция бар. Нинди кыз узган елда нинди кыз бәйгедә җиңеп чыга, шул төбәкнең яки шул илдә безнең татар кызының финалы үтә. Катнашучылар берсеннән берсе гүзәл, берсеннән берсе сәләтле. Бәйгедә катнашырга теләк белдергән кызларга карата әлбәттә таләпләр бихисап. Таләпләр шартларга килгәндә әлбәттә
Ул кыз телен белергә тиеш, әгәр дә камил белмәсә дә, татар телендә сөйләшергә умтылырга тиеш, башка кызлар белән аралашырга татар телендә тырышырга тиеш. Безнең кызларыбыз, катнашучы кызлар кияүдә булырга тиеш түгел, һәм яше 26 яшькә кадәр. 2 атна дәвамында катнашучылар Казанда вокал, хореография, нәфис сүз буенча остазлар белән шөгыльләнде. Шулай ук Татарстанның мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә танылган ханымнары белән очрашты. Кызларның көне иртәдән сәгать 7-дән башланып китә, алар барысы да күмәк автобусга утырып укыту дәресләренә китәләр. Кайбер көнне сөйләм дәресе була, Инсаф абый Абдулла белән, кайбер көнне хореография дәресе, анысы безнең Ләйсән апа һәм Айрат абый Хәмәтовлар алып баралар. Ләйсән апа Закирова вокал дәресләре кызларга үткәрә. Быел бәйрәмне Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле Алина Шәрипҗанова, Раяз Васыйхов, Илүсә Хуҗина, Руслан Сайфетдинов, Фарук Закиров җитәкчелегендәге ялла ансамбле бизиячәк. Уңышлар юлдаш булсын. Тагын бер күренекле хатын-кыз танылган җырчы, Татарстанның халык артисты Галия Кайбецкая. Ул 1905 елның 21 маенда Җаек шәһәрендә мәшһүр татар мәгърифәтчесе Мытыгулла Төхвәтуллин гаиләсендә туа. Гаиләнең бай традицияләре аның тормыш һәм иҗат юлын билгеләүдә зур роль уйнай. Кайбецкаяның әнисе татар дөньясында беренче булып хатын-кызлар хорын оештыра. Кечкенә Галия шул хорның танылган башкаручысына әверелә. Бер туган абыйсы, атаклы җырчы Камил Мытыгый, аның бу талантын күреп, сәнгать юлын сайларга киңәш бирә. 1940-50 елларда опера театр сәхнәсендә Галия Кайбецкая барлык татар оперларында һәм музыкаль комедияләрендә диярлек төп партияләрне зур осталык белән башкара. Кайбер рольләре: Алтын чәч операсында Алтын чәч, Наемчикта Гөлйөзем, Башмагымда Сәрвәр, Галия Бану операсында Галия Бану, Качкында Рәйханә, Түләк операсында Сусылу һәм башкалар. Татарстанда беренче хатын-кыз композитор, Татарстан АССРның халык артисты, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, Тукай бүләге иясе Сара Садыкованың исемен белмәгән татар кешесе юктыр. Ул 1906 елның 1 ноябрендә Казан шәһәрендә туа. Шул заманның данлыклы кызлар гимназиясе Фатыха Аитова мәктәбендә белем ала. Аны тәмамлагач, Казан педагогика техникумында укый. Техникумда җыр дәресләре алып барган остазы, татар халкының беренче композиторы Солтан Габәши Сараны хорда җырларга чакыра. Салих Сәйдәшев исә аның үзенә көйләр язып карарга киңәш бирә. Ул 1942 елда Әхмәт Ерекәй сүзләренә "Көтәм сине" тангысын язуы белән композитор буларак эшен башлап җибәрә. Үзенең иҗат гомерендә Сара Садыкова 400-гә якын җыр, 30-дан артык спектакльгә музыка, инструменталь әсәрләр яза, 2 музыкаль комедия иҗат итә. Аның әсәрләре халык арасында киң популярлык казана һәм татар музыкасының алтын фондына керә. Киләсе сюжетыбызда замана татар хатын-кызлары турында сөйләүне дәвам итәбез. Елга портындагы килмәләре, теплоходлары белән меңләгән туристларны үзенә җәлеп итә һәм шаккаттыра. Бәйгенең асылы турында сөйләштек. Хәзер инде кызлар белән дә танышыр чак җиткәндер. Менә ул татар кызлары, затлы да, зауыклы да гүзәлкәйләр. Бу бәйге, чын әйткәндә, минем тормышымны бик тә үзгәртте. Мәсәлән, мин яраткан эшемне таптым, яраткан урынымны. Мин хәзер Россия каналында төбәк яңалыклары алып барам. Һәм шулай ук минем яңа дусларым табылды, шул кызлар. Алар миңа инде сеңелләр кебек була. Бик якын дуслар, без бер-беребезгә ярдәм итәбез, булышабыз. Кемнең нәрсә әйберләре булмаса, алкалармы, күлмәкләрме, без җәлләмичә барысын да бирәбез. Һәм шулай ук бу бәйге минем өчен бик күп мөмкинлекләр татар кызына бирә. Ул телен, мәдәниятен үстерә, ул үз шәхесен үстерә. Кызларның кайсы белән генә аралашма, проектны бәйге дип атарга теләйләнми диләр. Мондагы дустана мөхитне күреп, шуннан да рухи кыйммәтләрнең беренче урында торуын аңлыйсың. Минемчә, ул бик зур этап минем тормышымда.
Чөнки шундый башка уйлар килә. Финалдан соң ничек икән тормышым үзгәрер? Ни булыр? Нинди кешеләр килер яныма? Нинди яңа юллар ачылыр? Һәм улысы инде мөһимрәктер була. Җиңүдән башка, ул син үзең ничек үзгәрәсеңме, юкмы? Бәлки яңа якларыңны ачып күрсәтерсең кешеләргә. Мин шулай белдем. Төшерү төркемебез белән без килгәндә, кызлар Ташкентка китәр алдыннан соңгы дәресләрен алалар иде. Инсаф ага Абдулла аларга сәхнә теле осталыгы нигезләрен төшендерә. Татар кызы бәйгесе минем өчен бер хыял булып тора иде. Минем анда катнашасым килә иде инде күптән. Республика күләмендә булса да катнашып карыйсым килә иде. Бу минем өчен ниндидер сынау, үземне сынап карау беренчедән. Һәм инде менә яңа да түгел менә булган тәҗрибәне туплау тагы да күп нәрсәдер белү, яңа дуслар табу, менә хәзер төрле төбәкләрдә һәм илләрдә дә дусларыбыз бар, кызлар бар. Шуңа бу бәйге минем өчен бәйге генә түгел, бәйге дигән сүз онытылды бездә уже. Җиңүне бик көтәм дип әйтмәсем, ләкин теләк бар әлбәттә. Бу бәйгә тагы да бер кабатлап китәм. Бу инде минем хыялымның чынга ашуы. Шуңа Ташкент шәһәрендә үзе чыгыш ясау ниндидер менә зур шундый вакыйга минем өчен дулкынландыра әлбәттә. Халыкара бәйгенең финалында җиңү яулаган кызга Златоуст осталары эшләгән күчмә таш һәм Лада Грант автомобиле тапшырылачак. Кызларга ни бар уңышлар телибез, алар барысы да җиңүгә лаек. Кайсы гына өлкәне алсаң да, татар хатын-кызлары чыннан да элек-электән тырыш һәм максатчан булган. Бүгенге көндә дә алар милләтне, мәдәниятне, мәгърифәтне үстерү, телебезне саклау өчен бихисап күп эшләр башкаралар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген тарихта эз калдырган күренекле татар хатын-кызлары, аларның милли мәдәни үсешкә йогынтысы һәм халыкара татар кызы 2023 бәйгесе финалы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.